Халыкның үз гомере күпме булса, аның җырларының гомере дә шулай ук. Кеше җырсыз яшәми. Гади генә әйтеп әйтсәк, халык тормышын, үткәнен, бүгенгесен беләсең килсә, халыкның сулышын тоясың килсә, аның җырларына колак сал. Шуңа күрә дә безнең галимнәребез, композиторлар һәм музыка белгечләребез халык иҗатына җитди карыйлар, аларны җыюга, өйрәнүгә шактый көч куялар. Әйтик, хөрмәтле композиторыбыз Александр Куличарев халык көйләрен туплауда, аларны җыентыклар итеп чыгаруда, ягъни халыкның бай хәзинәсен яңадан үзенә бүләк итүдә искиткеч күп көч куйды. Музыка белгече Мәхмүд Нигъмәтҗанов иптәш халкыбызның музыка фольклорын җыюда һәм эшкәртүдә шулай ук уңышлы алып бара. СССР Фәннәр академиясенең Казан тел, әдәбият һәм тарих институты һәм күп кенә хөрмәтле музыкантларыбыз халыкның музыкаль иҗатын җыюда мактаулы эш алып баралар. Әмма шуны да истән чыгармаска кирәк. Көйләрне халыкка җиткерүче, аларга җан бирүче, яңадан халыкка таратучы кеше башкаручы бит. Җырның халыкчан рухын яхшы тоеп башкарганда гына, аның тыңлаучылар арасында уңыш казануы халык тарафыннан күтәреп алыну мөмкин. Шуңа күрә аларны башкарганда игътибарлы һәм сак булырга кирәклекне искә төшерәсе килә. Һәр халыкның үз башкару традициясе бар. Рус, үзбәк, Азәрбайҗан, казак һәм башка халык җырларын башкарылу манерасы буенча без әллә каян танып, белеп алабыз. Тукай әйткәнчә, безнең татар халык җырларында үз башкару алымы бар. Милли кием киеп җырлау гына халыкчан булмый әле ул. Башкарганда халыкның сулышын, моңын, хисен, тавышын тоя белергә кирәк. Безнең милли музыкантларыбыз, җырчылар Фаттах Латипов, Фәйзулла Туишев, Захидулла Яруллин, Исмәгыйль Мусин, соңра Фәйзи Биккинин, Гөлсем Сөләйманова, Рукия Ибраһимова, Александр Куличарев, Захид Хабибуллин һәм тагын бик күпләр халык музыкаль иҗатын актив пропагандалаучылар, халык көйләренә яңа җан бирүчеләр булдылар. Бәхеткә каршы бүгендә музыка училищесында, консерваториядә укучы татар яшьләре арасында халык көйләрен сөеп башкаручылар, аларга игътибар итүчеләр байтак. Музыканы халык иҗат итә. Диңгез ярында яткан ташны күп еллар буе дулкыннар ничек шомартсалар, җырлар да кешедән кешегә, телдән телгә күчеп, шулай шомаралар, камилләшәләр. Нәтиҗәдә классик дәрәҗәгә күтәреләләр. Дөньяда көйне изеп, җимереп башкаручылар да юк түгел әлбәттә. Ләкин халык яхшыны үзе сайлап ала белә ул. Сүз башында ук халык җырларында халыкның тормышы чагыла дигән идек. Туган җирне үзелеп ярату, ватан турында җырлау, туган илгә иң моңлы җырларын багышлау безнең халыкта нык таралган. Мисалларга күчик. Кытайда үскән, хәзер туган илгә кайтып үзебездә яшәүче ике татар егете миңа бер көй җырлап күрсәттеләр. Сүзләрен тикшереп карагач, Дәрдемандның һәр кайсыбызга мәгълүм Карап дигән шигыре булып чыкты. Кай чакларда язмыш кешеләрне күз күреме җитмәс якларга илтеп ташлый. Туган илдән аерылып, чит ят җирләрдә билгесезлектә каңгырап йөргән кешеләр үзләренең халәтләренә, язмышларына бик муафик килгән шушы сүзләрне алып, Дәрдемандның поэтик яктан көчле шигырен көйгә салып җырлаганнар, ягъни үз тормышларын давыл вакытында диңгез уртасында калган карап белән чагыштыралар. Бәхтияр һәм Рабин атлы бу егетләр шушы көйне миңа бер ичке ачыну һәм ирләргә хас энергия белән җырлап бирделәр. Әлеге көйне язып алганнан соң композитор Исмай Шәмсетдиновка җырлап күрсәткән идем. Ул бала чагында ук бу көйне ишеткән булуын әйтте. Күрәсез, халык җыры күпме җирләр гизеп, туган илгә урап кайткан. Бу көйгә аккомпанемент язарга мин хөрмәтле композиторыбыз Нәҗип ага Җиһановтан сорадым. Һәм рояль партиясендә дә теге егетләр бирә алган кырыслыкны ишеттергә кирәклекне әйттем. Ничек чыккандыр, менә хәзер тыңлап карагыз.
vekiniz ulu izedir yol barayat ili qarab şıkkı jiller kupta vulqın il karaban jil sire qaysı jiller inedi uqqan torta bezini jansırab qaysı jiller inedi uqqan torta bezini jansırab Şauliringes jiliredir jilkenen girgen karab tünü vekiniz ulu yüzedir yol barayat il qarab tünü vekiniz ulu yüzedir yol barayat il Jırga kirteler, şikler yok. Kişi kaya ayak bassa, şunda jır yangırый. Halk özünün uylарын, hislerin, omtılışların jırga sala. Менә ерак илдә яңгырап, үзебезгә кайткан тагын бер татар халык кие. Аны байтак гомер Финляндиядә яшәгән Мәхмүд ага Рәхимов алып кайта һәм композитор Ринат Еникеевка җырлап күрсәтә. Сүзләрен тикшереп карасак, ул улуг язучыбыз Нәкый Исәнбәтнең 1917 елда язган Туган ил дигән шигыре булып чыкты. Бу җырны җырлаган финнар илендә яшәүче татарларның газиз туган якларга җирсүен, üzülüp сагынуын тоясың. Әйе, туган илдә генә кеше былбыл булып сайрый ала. Үз ватанында гына кеше чын бәхетне таба ала. Үз туфрагына ятып үлгәндә генә кеше тынычлап үлә ала. Бу җырны җырлаучылар Нәкый Исәнбәтнең әлеге сүзләрен тикмәгә генә сайлап алмаганнардыр. Шагыйрь Әнгам Атнабаевның «Кай туфракта булса туган йортың, шул туфракта булсын каберең» дигән сүзләренә теләктәшлек белдерәләр кебек. Şul
сайрар кыш икеле кисуза гармуннары сызыла иркен тын һавада онда ил зар мұңнары сызыла иркен тын һавада онда ил зар мұңнары. Анда жырлай жерде әр таш құл изи әр бір ағаш анда қайтсам менде басқа анда менде сандуғаш онда қайтсам менде башқа онда менде сандуғаш. Халыкның азатлыкка омтылуы, көрәше барысы да аның җырларында чагыла. Мәгънәсез сугышны башлаучыларга ләгънәт укып, үзәк өзгеч салкын җил яңгыр астында бөкшәеп окопта яткан солдатның йөрәк җыры дисеңме? Синфи дошманны юк итәргә нык ышанган, ком бураннары туздырып узган кызыл гаскәр җыры дисеңме? Бердәмлеккә, туганлыкка өндәп җырланган җырлар дисеңме? Барысында да халыкның мөкатдәс хисләре салынган. Менә безнең татар халкының гражданнар сугышы чорында җырланган кичке ачы җилләрдә, ком бураны, Сабира кебек җырларын безнең башкаручыларыбыз соңгы елларда тагын күтәреп чыктылар. Алар тагын өр-яңа булып яңгырый башладылар. Халык та аларны хуплап күтәреп алды. Әмма безнең хаксызга омтылган хәзердә һич шиксез яңгырарга тиешле җырларыбыз күп әле. Илебез халыкларының үз революцион җырларын, гражданнар сугышы чоры җырларын бүген дә зур хөрмәт белән башкаруларын без еш ишетәбез. Андый җырлар бездә дә бар. Тик аларны табарга, искә төшергә генә кирәк. Менә халкыбызның ату кырлары дигән җырын хәрби өйрәнүләрдә йөргән яшь гаскәриләр җырлаган әлбәттә. Бу җырны өлкән һәм урта буын кешеләре һич шиксез хәтерли торганнардыр. Сугышчылар менеп йөри, ялтырап торган атларга, без алдыңгы ударниклар Совет илен саклауда. Матур булат кырлары, комсомолистларның шатлык җырлары. Матур булат кырлары, комсомолистларның шатлык җырлары. Ату кырына барабыз, бер җан, бер күңел белән. Әй сугышчы тиз атарга, Ворошиловча ирен. Матур булат кырлары, комсомолистлар
dingiz tağlarını gel atlauşylar, bizge kul sızgan yağlarını kilitip taşlauşylar. Matur bulat qırları, komsomoletslarning şadlık jırları. Matur bulat qırları, komsomoletslarning şadlık jırları. Кайберәүләрнең бу фикерләр һәр кемгә билгеле бит инде. Аларны сөйләп торуның кирәге бар микән диюләре мөмкин. Мин сезгә хәзер бер хат укыйм. Аны Казанның Бистә урамыннан Шаһиевләр гаиләсе язган. Иптәш Илһам Шакиров. Үзәк телевидение аша булган сезнең чыгышыгызны тыңлап, сезнең тавышыгызга сокландык, әмма репертуарыгыздан канәгать булмадык. Борынгы татар халык җырлары үзләренең озынлыгы һәм тирән хәсрәтләрне чагылдыру белән аерылып торалар. Бу җырларда халыкның ич пошыргыч һәм караңгы үткәне турында сөйләнә. Изелгән һәм кимсетелгән татар халкы үзенең иҗатында авыр эзләр калдырган. Бу җырларны һәр вакыт башкарга кирәк микән? Үткән тормышны белмичә торып, җырның тавышта яңгырау ишетәлегендә аңлап булмый. Заманалар авыр, еллар ябык, дус иш кирәк дөнья көтәргә. Бу сүзләрне изелүгә дучар ителмәгән хәзерге кешеләр ничек аңларлар икән? Аларны башкарганда кайсы чорда туган җыр икәнен аңлатып тормыйбыз бит. Шулай итеп сез ич пошыру китереп чыгарасыз. Кешеләр бит радио, телевизор янына ял итәргә, сезнең тавыштан ләззәт алырга утыралар. Әмма бу борынгы авыр җырлар яңгыраганда рәхәт ял урынына сезнең белән бергә кичерешләргә керә башлыйсың. Безнең хәзер милли культурабыз дөньяның алдынгы культурасы белән бәйләнгән. Ә бит тарихи әйберләр төшенке, изелгән. Безнең фикеребезчә сезгә хәзерге татар җырларыннан репертуар булдырырга кирәк. Мисал итеп, Карамыек дигән җырны алырга мөмкин. Хатның үз ичендәге фикер каршылыкларын әйтеп тормастан, халык җырларына кагылган өлешенә тукталыйк. Хөрмәтле Шаһиевләр гаиләсе. Мәгълүм булганча, яңа сәнгать бары тик үткәнне, тарихны җинтекләп өйрәнгәннән соң гына халык иҗаты нигезендә генә барлыкка килә. Әгәр кайбер музыка белгечләре халык көйләре нигезендә иҗат итәргә кирәк дип әйтәләр икән, алар бик хаклы. Әгәр дә сез хәзерге һәм киләчәк музыка шул исәптән җырлар, тоташ шатлыктан, күңел ачудан гына торырга тиеш дип уйлыйсыз икән, нык ялгышасыз. Тормыш никадәр катлаулы. Һәм аның төрле ягы да сәнгатьтә, музыкада чагылыш таба. Җырларда кеше шатлыгын да җырлый, кайгысын да. Берәү дошман пулесын ничә еллар буе тәнендә йөртеп сыкрана. Вьетнамда хәсрәт дәрья булып ага. Атом бомбасы шартлавыннан гарип калган ничә меңләгән Хиросима кешеләре 20 елдан артык инде үлем көтеп яталар. Влас өчен көрәшеп, күзләре акайган бер төркем кеше аркасында бөтен бер халык җафа чигә. Безнең халык буларны читтән генә күзәтүче булып, Карамыекны гына җырлап утыра аламысың? Үзегез үк әйтәсез бит. Безнең сәнгать ул бөтен дөньяның алдынгы сәнгате белән тыгыз бәйләнгән дисез. Ә сәнгать ул шул исәптән музыка сәнгате күңел ачу өчен генә хезмәт итми, ул көрәш мәйданында. Җирдә сыйныфлар бар, байлар бар, ярлылар бар. Гаделлек бар, гаделсезлек бар. Үтерүчләр бар, үлүчләр бар. Буларның барсы турында да халык җырлый һәм үзенең иң яхшы җырларын гасырлар аша алып бара. Әгәр сез радио һәм телевизор янына күңел ачар өчен генә утырасыз икән, нык ялгышасыз. Алар да сәнгатьнең бер кисәге буларак тормышның барлык якларын чагылдыралар. Сез үзегездә белмәстән миңа бик зур бер комплимент әйткәнсез. Бу борынгы халык җырларын тыңлаганда сезнең белән бергә кичерешләргә керә башлыйбыз дисез. Башкаручы өчен моннан да зур мактау булуы мөмкин түгел. Чөнки сезне кичерешләр дөньясына алып кирип китә алган икән, менә шул үзе сәнгать була инде.
бу җырдагы заманалар авыр, еллар ябык, дус еш кирәк дөнья көтәргә дигән сүзләрнең кайчан, нинди шартларда килеп чыкканлыгын һәркем чамалый. Безнең буын яшьләрен шул чаклы акылсыз дип ышандырырга маташу һич урынлы түгел. Борынгы җырлар безнең тарихыбыз ул. Аларны өйрәнергә, җырларга кирәк. Күңелле көйләр генә көтеп ятсаң, үз халкыңның тарихын да белми калуың бар. Тарихны ачыклауда халык сәнгатен, җырларын, бәйетләрен өйрәнү гаять әһәмиятле. Күрәсез, борынгы көйләрне ич пешерү тудыра дип кенә карау нинди тирәнгә алып кирип китәргә мөмкин икән. Мин ышанам, Шаһиевләр гаиләсе, сезнең дә өйдә бераз борчулар булса, карамыекны җырламыйсыздыр. Берәр моңлы, үзегезнең халәтегезгә туры килебрәк торган көйне көйлисездер. Халык та шулай, җырга үзенең төрле кичерешләрен, моңнарын сала. Кабатлап әйтәм, халыкның тормышы никадәр катлаулы булса, аның иҗаты да, җырлары да шул кадәр күп төрле. Әле без сезгә җырларда халыкның үз тормышы чагылуы турында сөйләдек. Хәзер көйләрнең ничек таралып китү процессын күз алдына китерүдәй кайбер мисалларга тукталыйк. Халык көйләре башта шулай бер кеше тарафыннан чыгарылалар да, аннан соң әкренләп кешеләргә тарала башлый. Һәркем аны үзенчә җырлый, үзгәртә, яңа бизәкләр, бормалар өсти, һәм шулай итеп ул халык көенә әверелә. Ләкин шунысы бар, ул җыр халыкның уен, тормышын төгәл чагылдырса гына, социаль һәм иҗтимагый әһәмияте булса гына, киң таралып китә ала. Көйләр һәр заманда да чыга торалар, тарала торалар. Моннан 5-6 ел чамасы элек ниндидер бер мизгелдә ичке бер кичереш минутында ашкынып бер көй җырлап җибәрдем. Моңа кадәр бу көйне минем бер кайда ишеткәнем юк кебек иде. Һәм шуннан соң ул көй кая барсам да, нишләсәм дә миннән калмыйча мине эзәрлекләп дигәндә йөрде. Ләбиб Айтугановтан әлеге көйгә сүзләр язуын сорадым. Ул авыл көйләре характерындагы ярыйсы гына бер җыр булып куйды. Һәм 1-2 мәртәбә радиодан тапшыру белән бөтен халык электреп алып җырлый башлады. Шуннан соң инде аны бөтенләй татар халык җыры дип йөртә башладылар. Ул һаман истә дигән җыр иде. Менә шулай итеп күз алдында ул халык җырына әверелде. Yıldızlar, yaylı
Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез Илһам Шакиров дәресләре дигән циклдан халык җырлары, халык күңеленең көзгесе дигән тапшыруның баш өлешен тыңладыгыз. Алдан әйтеп куйган идек, әлеге тарихи язманың дәвамы бүген 15 сәгать 10 минутта тәкъдим ителер. Ә менә хәзер тапшыруыбызны шагыйрә Лена Шагыйрҗан язмасы белән дәвам иттерәбез. Үз тавышын ишеттербез. 1990 елларга караган язма. Калада. Авыл гади, йорты агач, бик түгел бер катлы. Без авылдан чыккангамы булдык бигрәк бер катлы. Заманга сылтама диләр, хәлең булса авырдан. Замана җилләре генә аермый шул авылдан. Китмәдек качып авылдан ак калашка кызгып, тарткан безне ак калага рухи азык кызгы. Дәү калада баш калкыту уңаймы? Шакыра идек ярдәмгә һаман шул бер Худайны. Катлы ишекләрдән җиңелме үтеп керү? Катлаулы булса да күңелең бер катлы булып йөрү. Тар күңелле киң урамнар бездән алды ачуны. Аунап елар шаклар булды, сагынып киң басуны. Йөгереп китәрдәй буласың, кайтып җитү икеле. Ташкала ул таш йөрәкле баш түрәләр шикелле. Авыл гади, бер катлы шул, авыл яшьләре сыман. Җан чыгарлык көннәр булды, әле дә чыкмаган иман. Юксыллар илендә. Атасызлар, анасызлар, ватансызлар, алласызлар, алма бакчаларын кырытып мәхрүм калган алмасызлар. Карапсызлар, җилкәнсезләр, мәчетсезләр, имамсызлар, мәгънәсезләр вә тузсызлар, шәригатьсез имансызлар. Җилләр калган хәрәкәтсез, илләр калган бәрәкәтсез, бала туган мәхәббәтсез, дөнья туңган мәрхәмәтсез. Хәттин ашкан сызлар, сезләр, бозга каткан шыксыз сүзләр. Сызып ташлар идең сызын, бетсә шуннан бәхетсезләр. Шул сызларга карап кемнең исән калган җаны сызлар. Шул тузсызлар, кымсызланып, кисмәк кыяр тузлар. Нәк минем күк бер көн арырсың да, туктап калырсың да юлыңнан, мәгънә тапмый сукыр бер тиенлек бар булганың белән югыңнан шак катырсың. Читкә чыгып бераз куып җиткәннәрен көтәрсең. Куып җитеп, узып китсәләр дә китмәс исең. Инде бүтән син. Аңа хәтле әле шактый ерак. Янарсың да әле киярсең, ә бер көнне искә төшереп мине әйткән иде аны диярсең. Нәк минем күк селтәп кулың гына, бар булганың белән югыңа, акрын гына югалырсың кирип, үзең язган язмыш юлына. Нәк минем күк, ул көн җиткәч, бары кояш белән җирне сөярсең. Үзеңне тыңлап, мине уйлап, әйткән иде аны диярсең. Нәк минем күк инде яңага да, искегә дә исең китмичә, шул ук фаны дөнья җырын җырлап, китәрсең син, барып җитмичә.
аңлашуга өмет. Безнең җырлар үрсәләнгән җаннарга терәк әле. Без аңладык, сезгә безне аңларга кирәк әле. Чакырсалар җитәм барып, чакрымнар киртә түгел, сыңардым, аның каравы инде бик иртә түгел. Без сезне аңладык күптән, андыйлар сирәк әле. Сезгә дә безне тирәннән аңларга кирәк әле. Сез миңа карап тордыгыз, мин сезне күреп тордым. Сез мине тыңлап тордыгыз, мин сезне ишетеп тордым. Күпләр миңа ук аттылар, ә мин үткен сүз аттым. Салкын караш, салкын сүздән ышый-ышый боз ваттым. Я Худам, иңдер җаныма галәми ярашуны. Аңлатыйм кеше телендә мин кешеләргә шуны. Аңлатыйм шигырь телендә яраклашмыйча гына, бик якын килмичә, әмма ераклашмыйча гына. Без сезне аңладык күптән, андыйлар сирәк әле. Сезгә менә безне төптән аңларга кирәк әле. Чишмә белән сөйләшү. Исән саумы чишмәкәем, тигезме агышларың, ничек үтте, ничә җәең, ничә яз көз кышларың. Иңнәремдә суларыңны күп ташыдым чишмәкәй, никтер сиңа төшә идем гел ашыгып чишмәкәй. Сөйләшергә, серләшергә, тыңларга тавышыңны гел тар була иде ара. Үзең дә сагышыңны тормагансың сөйләп безгә, яшьләр аңламас диеп. Әйтермен әле, үзләре аңлый башлагач диеп. Чишмәкәем, күптән сиңа су сырап үрелмәдем. Кайларда йөрдең соң бала, бик озак күренмәдең. Ю битеңне суым белән, арын бер сагышыңнан, сагынганмын бит үзем дә. Таныдым тавышыңнан. Сез китеп югалсагыз да мин бит кипмәдем әле. Сусап кайтырсыз дип көттем, агып бетмәдем әле. Эй чишмәкәй, әнкәм сыман юмартсың икән һаман. Тезләнеп эчим суыңны, янам бит, янам, янам. Оялып синнән янам. Син ышанма Аллам аларга. Алар сиңа ихлас бирелмәгән. Син ышанма Аллам аларга. Синең исемең белән тырыша алар адым сайын сине алдарга. Алар сиңа барыбер ышанмыйлар. Һич ышанма син дә аларга. Алар җиргә синнән качып килгән. Алар оста алдап таларга. Гынахлары артык күп булганга, хәер суза алар чат сайын. Ышанмасаң минем сүзгә генә шаһитым бар, чатта ак кайын. Алар көн-төн синең исемең белән пычмак сайын сату итәләр. Кирәк чакта иблис шайтанның да үзе белән тату бит алар. Китап тотып аннан ант итәләр, убу түгел әзер яларга. Алар сиңа тамчы ышанмыйлар, бик ышанма син дә аларга. Күк тарафларында түгел, фәкать акча янчыгында күзләре. Алтынга бит алар табыналар, тиеннәрдән башлап сүзләрен. Син ышанма Аллам андыйларга, бер кәлимә сүзләренә дә. Сиңа түгел, алар гомер буе ышанмыйлар үзләренә дә. Газап. Чили шагыйрәсе Габриэль Мистральгә ияреп.
Ничә еллар инде күкрәгемә үткен хәнҗәр булып кадалган канлы шигырь, бирми тын алырга. Ярдәм сорыйм кемнән, кайлардан, давыл вакытында үрә баскан диңгез дулкыннары шикелле, алар минем күңел ярларына ярсуатлар булып сикерде. Мин буйсындым аңа, сүзнең әмма бөеклеге алды йокымны. Иреннәрем каный чәйнәгәндә иҗекләрнең каты токымын. Гади сүзләр белән өреп кенә дөрләтермен димә ялкынны. Алтын юучылар белә аны, арындырган комнан алтынны. Ул канымны имә яшь бала күк, үзе газап, үзе сихәтле, бер бала да җирдә хатын кызның суырмыйдыр җилеген бу хәтле. Коттышкыч хәл, язмыш биргән бүләк, көннәр, төннәр эчкән газабым. Тәңрем, үзең башлап юл күрсәттең, хәерле кыл инде азагын. Сез шагыйрә, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Лена Шагыйрҗан шигырьләрен тыңладыгыз. Шушының белән тапшыруыбызны тәмамларбыз. Аны Нәсим Акмал һәм Гөлназ Ибраһимова әзерләде. Ә инде сез бүген 15 сәгать 10 минутта 1970 елларда Илһам Шакиров тарафыннан әзерләнгән «Халык җырлары, халык күңеленең көзгесе» дигән тапшыруның дәвамын тыңларга онытмагыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Килереңдә язмыйм дисәң туган телдән, сабыеңа бир син аны туган көннән. Шагыйрә Резида Валиева. Ежегодный открытый республиканский телевизионный фестиваль творчества работающей молодежи «Наше время безнен заман». Человек труда – это самое главное для нашего государства. И мы будем двигаться и поддерживать человека труда. Слава труду! Фестиваль – одна из гордостей нашей республики. Вот спасибо вам большое. Баргазада рахмат. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, Татарстан радиосы үзенең тапшыруларын 13 сәгать 10 минутта Татарстан долкынында программасы белән дәвам иттерер. Ә хәзер 12 сәгатьтән Россия радиосы тапшыруларын трансляцияләү. Дорогие друзья, в 13 часов 10 минут вас ждет информационно-художественный канал «На волне Татарстана». А сейчас передача из Москвы.